Аларның җырлары шишмә шелтәвенә тиң, моңнары һәр кемнең күңелен били, әмма күпчелек тамашачы аларны белми. Нурлат телевидениесендә яңа проект. Һәр җомгада яңа исемнәр, яңа талантлар. Халык күңелен яулаган җирле үзешчәннәр турында таныш булыгыз проектында. Карамыйча калмагыз. Хәерле кичләр белән сезне телевизор караучыларыбыз, исәнмесез? Эфирда яңа проект. Таныш булыгыз проектта. Ни өчен нәкъ менә без әлеге проектны таныш булыгыз дип атарга булдык? Чөнки районыбызда талантлы үзешчән артистларыбыз бик күп. Аларны тамашачы күрә, таный, әмма алар әле тамашачыга бик билгеле түгел. Безнең әлеге проектның максаты да үзебезнең җирлегебездәге барлык талантлы үзешчәннәребезне тамашачыга, нурлатлыларга таныштыру. Һәм бүгенге проектның беренче кунагы, тапшыруыбызның беренче кунагы ул Радик Хайбуллин. Тамашачы аны һәр вакытта да районда үткәрелгән һәрбер чарада шулай ук кулына гармунын тоткан килеш, һәр вакытта да биеп торган килеш һәм әлбәттә инде үзенең матур җырлары белән тамашачыны шатландырып торган килеш күрер. Әйдәгез әле без аның белән бүген якынрак танышыйк. Шулай итеп, проектның беренче кунагы Радик Хайбуллин. Радик, кем ул Радик Хайбуллин? Исәнмесез, хәерле кич, мөхтәрәм тамашачылар. Мин Җиргәүлендә туып үстем. Һәм инде үзебезнең мәктәпне тәмамлаганнан соң Алабуга мәдәният училищесының режиссер бүлегендә белем алып, шунда соңгы бүлектә күрешеп, иптәшем Айгөл белән анда кушылдык инде. Аннан соң үзебезнең Нурлат шәһәренең Җиргәүлендә мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе булып эшкә урнаштым инде. Менә шуннан бирле мин гармунда да уйныйм инде, укыган вакытта да бик күп уйнадым. Үземнең анда укыган вакытта гармун тора иде үземнең бүлмәдә. Дәрескә менгәндә уйнап менәйм, дәрестән төшкәндә уйнап төшә идем. Шулай итеп баян классларына йөрдем мин анда. Менә шул мин турында кыскача гына мәгълүмат. Радик, мен син гел җырлап торасың. Җырларның кайсылары күңелеңә якын? Мин инде үземә ошаган җырларны, күбрәк әниләргә багышланган җырларны җырларга яратам инде. Аннан соң шул үземнең яратып тормыш иткән кадерле тормыш иптәшем Айгөлгә багышлап җырлаган җырларым да бар инде. Шулай итеп, республикада, районда булган төрле ниләрдә, күңелле бәйрәмнәрдә катнашып, шулай гармун уйнап ятабыз инде, уйнамыйча да булмый бит. Күңелләр булгач, җырлыйсы да килә, бийисе дә килә. Тик торасы килми инде күңелмән. Җыр нәрсә ул синең өчен? Җыр минем өчен инде ул ничек әйтергә кирәк? Минем өчен күңел юанычы да инде ул минем иптәшем, минем юлдашым кебек инде ул җыр. Җырсыз торып булмый, хәтта менә машина ясаганда да җырлап җибәрәм инде. Җырсыз гомумән тормышны күрмим дә мин. Җыр кирәк ул. Җыр белән бергә синең һәр вакытта да кулыңда гармуның булыр. Әйе. Менә ул гармунның тарихы белән таныштырып кит әле безне. Менә бу гармун инде минем бик күптәнге хыялым иде. Минем әтием Гәрәй исемле ул гармунда уйнаган булган. Шуның белән аның да үзенең 7 гармуны булган. Һәм инде минем дә күңелемдә менә шулай гармунда уйнау хисе уянды. Шулай итеп менә безнең спонсорларыбыз, җитәкчеләребезнең ярдәме белән менә бу гармун миңа насип булды. Бер хыялым тормышка ашты дисәм дә була. Ул инде безнең район башлыгыбыз Наил Шакирович һәм Шамил Габдулхаевич ярдәме белән миңа бүләк бирелде. Менә бу гармун. Мин аларга бик зур рәхмәтемне, чиксез рәхмәтемне җиткерәсем килә. Аларга да Ходай Тәгалә сабырлык, сәламәтлек бирсен. Һәм инде бик зур рәхмәт аларга, бик зур рәхмәт. Без исә Радик әйдәле үзебезнең яраткан тамашачыларыбызны үзеңнең җыр моңнарың белән сөендерик әле. Бик теләп, әйбәттә, Аллага шөкер, хәзер җырлыйбыз. Мин сине шундый сагындым дип аталам менә бу җыр. Рәхмәт итеп тыңлагыз, кадерле тамашачыларым. Сизәсең микән шуны айны болытлар капласа табарсың микән юлны син дә шулай
sağındım Üzlerin şuңamılı Ak buranlar uğrab alsa Tabarsın miken yolunu Sin de şulay sağına kalsan Parama zillerime Jır bulup girip girersin Nastulu yüreğime Jır bulup girip girersin Nastulu Аларның җырлары шишмә шелтәвенә тиң, моңнары һәркемнең күңелен били, әмма күпчелек тамашачы аларны белми. Нурлат телевидениесендә яңа проект. Һәр җомгада яңа исемнәр, яңа талантлар, халык күңелен яулаган җирле үзешчәннәр турында таныш булыгыз проектында. Карамыйча калмагыз. Разик, рәхмәт, менә без дә синең белән иҗат уңышлары теләп саубуллашабыз. Әле алга таба да синең нурлатлылар гына түгел, тирә-як районнарда яшәүчеләр дә, шулай республика тамашачысы да синең иҗатың белән ныграк танышып, менә шулай матур җырларың белән рухланып алга таба яшәргә насыйп булсын. Иҗат шишмәң бер вакытта да саекмасын дигән теләктә калып, без синең белән рәхмәтләребезне белдереп саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең эфирда таныш булыгыз проекты иде. Без сезне зирекле мәдәният йортында эшләүче Ради Хайбуллинның иҗаты белән таныштырдык. Киләсе тапшыруыбызда да без шулай үзебезнең районыбызда, шәһәребездә һәм инде авыл җирлекләрендә эшләүче талантлы үзешчән артистларыбыз, җырчыларыбыз, иҗатчыларыбыз, шулай ук рәссамнарыбыз һәм дә инде шигърият дөньясында каләм тибрәтүчеләр белән дә таныштырырбыз. Мин исә хәзер барлык тамашачыларыбызны да сиңа дигән җыр музыкаль тапшыруын карарга чакырам.